Nihayet bugün bizning гаиләдә олы сөенечле бәйрәм дип башлаганнар үзләренең котлау сәламнарын хөрмәтле милләттәшебез Багапов Руслан Айсеевичка багышлап бар якыннары. Шул уңайдан яраткан тормыш иптәше Гүзәл, уллары Амир, Ислам, яраткан кызы Софиечка, әнисе Мәрьям, әтисе Айсә, кайнатасы Хамза, кайнанасы Халидә һәм абыйсы иң җылы теләкләрен безнең тапшыру аркылы җиткерергә ашыгалар. Безнең сөекле улыбыз гаиләдә икенче, көтеп алынган бала булып, якты дөньяга аваз салды. Кичкенәдән үк ярдәмчел, эш сөючән, тәүфыйклы булып үсте. Урта мәктәпне тәмамлап, армия сафларына алына. Кулына повестка алган улыбыз бер генә дә баш тартмыйча 2 ел буена ерак Калининград шәһәрендә намуслы килеш хәрби хезмәтен үтәп кайтты. Шуннан соң Тольятти шәһәренә күчеп китеп, кадерле киленебез, яраткан тормыш иптәше Гүзәлне очратып, матур гаиләләрен кырдылар. Татулыкта һәм мәхәббәттә 3 балаларын тәрбияләп үстерәләр. Бүгенге матур бәйрәм көнендә кадерле улыма бар игелекләре, олыларны хөрмәт итә белүе, кешеләргә карата кеше күңелле, игътибарлы булуы өчен тик рәхмәтләр генә әйтеп, саулык, сәламәтлек, уңышлы хезмәт итүен телибез. Гаиләсендә тынычлык тантана итсен. Яраткан киленем белән бары бәхеткә күмелеп кенә яшәсеннәр. Урау һәм бормалы юлларда адашмый барырлык көч табып, яшисең сынатмый бу җирдә, язмышны иярләп, юл ярып. Гомернең таулары бик биек, үр яулый, бары тик тырышкан. Гел шулай елмаеп һәм көлеп, яшә син тәм табып тормыштан. Дөньядагы һәрбер яхшылыктан өлеш чыксын сиңа мул гына. Без телибез сиңа ак бәхетләр, шатлыкларга илткән юл гына. Яраткан Русланым, дип дәвам итә хатны Гүзәл. Синең тормыш юлында очратып, гомерлеккә яр итеп сайлавыма бик шатланам мин. Мөмкин булса тагын бер гомер бары синең белән генә үтәр идем. Улларың өчен улы өлге, кызың өчен бар җиһан булып яши беләсең. Сөйгән ярым, саф хисләр, бер-беребезгә карата ихтирам, ярату белән көн арты көннең ничек узып китүен дә сизмәдек. Мин бәхетле бала, бәхетле хатын, бәхетле килен. Үсмер чакта канатланып, күз алдына китергән матур хыялларымның чынга ашуына. Тәүге хисләребезне саклап, матур яшәвебезгә ихлас сөенәм, горурланам. Бәхет үзе шушы түгелмени? Ул бәхетне миңа бирүче син сөеклем. Кулга-кул тотышып һаман атлыйбыз олы юлдан. Ходай язган ул ярым син, тик минем өчен туган. Үкенмәдем, иң беренче сине сөям диюгә. Мәхәббәттән нурлар сипкән күзләреңне сөюгә. Күк йөзеңне кояш гел яктыртсын, ал чәчәкләр үссен юлыңда. Җаныкаем, синең яратуың, изгелегең миңа маяк булды барыр юлымда. Юбилей көнең белән сөеклем, көләч булсын йөзләрең, бакчадагы гөлләр кебек ямьле үтсен көннәрең. Шатлыкларның телим иң зурысын, бәхетләрнең иң олысын, куанычның көтмәгәндә генә килә торганнарын нурлысын. Хөрмәтле Руслан, якыннарың бүген сиңа күңелнең бар җылысын, таңнарның иң нурлысын, җырларның да иң матурын бүләк итәләр. Алар сайлаган җырны да бергәләп тыңлыйлар. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп бирәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерле минем дигән. Туган көнең белән котлым җырлар язам бүләккә. Син гүзәлем, гүзәлкәем, матур бүген бигрәк тә. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма.
sularga yaşligini kızganıp, Uttırma tuğan günümde yaşlarına şılanıp, İstin jiller nazlap seni, baş isimler payınlar, sayrar kuşları kayın sayın, sinde yıla sayraklar. Bəxtli bulup qayğı kurme, sağışlarga uğrama, tuğan günün yoxtu bolsun, qarangıda yoğalma. Bəxtli bulup qayğı kurme, sağışlarga uğrama, tuğan günün yoxtu bolsun, qarangıda yoğalma. Gözler kebek sarılanla, kışlar kebek oğarma, Ceyler kebek yağımla bol, ümit bağla nazlarga. Gelir bəxtlik küttürüp, şartlığını da köp bulur, Gazit enken bulak itken, in zor bulak şu bulur. Bəxtli bulup qayğı kurme, sadışlarga uğrarma, tuğan günün yoxtu bolsun, qarangıda yo'alma. Bəxtli bulup qayğı kurme, sadışlarga uğrarma, tuğan günün yoxtu